Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2026 елның 11 марты шәршәмбе. Сез турдан-тура эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A иярченнәре белән 3w.trt.dinle.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinle тыңлау кушымтасыннан Вот С радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта Коръән аяты һәм татарча мәгънәсе, соңгы хәбәрләр һәм Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырылды Коръән Кәримнең Әгъраф сүрәсенең 54-нче алып 56-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين صدق الله العظيم. Рахман ва Рахим булган Аллаһ исеме белән. Хактыр ки Раббыбыз 6 көн эчендә күкләрне ва җирне яралты. Аннан соң гарыш төзергә карар итте. Төнне үзлексез куалаган көн яктылыгына үреп бирүче, кояшны, айны һәм йолдызларны үз буйругына буйсынган хәлдә яралтучы Аллаһтыр. Мәгълүмдер ки, юктан бар итүдә, алар белән идара итүдә Аллаһка хастыр. Галәмнәрнең иясе Аллаһ никадәр бөектер. Раббыгызга ялвара ялына, аулыкта дуга укыгыз. Белеп торыгыз, ул хәттин ашканнарны сөйми. Җир йөзен тәртипкә салганнан соң, ул тәртипне бозмагыз. Баш-баштаклык, бозыклык кылмагыз. Аллаһтан җәзасыннан куркып ва аның мәрхәмәтен өмет итеп гыйбадәт кылыгыз. Хактыр ки, игелек кылганнарга Аллаһның рәхмәте бик якын. Мөхтәрәм, сез Коръән Кәримнең Әгъраф сүрәсенең 54-нче алып 56-нчы кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз.
Хәзер соңгы хәбәрләргә тукталабыз. Тышкы эшләр министры Хакан Фидан иранлы хезмәттәше Аббас Аракчига Төркия һава киңлеген соңгы бузуларның кабул ителмәслек булуын әйтте. Сишәмбе көнне булган киеренке телефон сөйләшүендә Фидан АКШ белән Израильнең Иранга каршы сугышының Төркиянең суверенлыгына куркыныч тудырыны акламаячагын һәм Анкараның барлык кирәкле саклану чараларын күрәчәген ассызыклады. Аракчи ракеталарның Ираннан җибәрелүен кире какты һәм тикшерү үткәрергә вәгъдә бирде. Фидан барлык якларның да тыныч халык тормышына яки шик иминлегенә куркыныч тудыра торган гамәлләрдән тыелырга тиешлеген кабатлап әйтте. АКШ башы Дональд Трамп әгәрдә Ормуз бугазында миналар табылса һәм шунда ук юк ителмәсә, Иран моңарчы күрелмәгән хәрби каршылыкка дучар булачак дип белдерде. Социаль медиадагы язмасында ул җавапның гадәттән тыш дәрәҗәгә җитәчәген, шул ук вакытта миналарны бетерүнең дөрес юнәлештә зур адым булачагын әйтте. Трамп шулай ук АКШның Иранның мина куюын раслаучы мәгълүматкә әлегә ия булмавын җиткерде. Соңрак АКШ хәрбиләре стратегик су юлы янында Иранның 16 мина куючы судносын югыйтуын хәбәр итте. Бу АКШ белән Израильнең Иранга каршы сугыш белән бәйле киеренкелекнең артуын күрсәтә. Ак йорт АКШның Ормуз бугазындагы танкерлар өчен озатып йөрү тәэмин итмәвен белдерде. Бу исә энергетика министры Крис Райтның сүзләренә каршы килде. Матбугат сүзчесе Кэролайн Ливит корабларны озатып йөрү вариантының әле һаман каралуын, төбәктәге диңгез транспорт эшчәнлегенең сизелерлек дәрәҗәдә әкренәюен әйтте. Бу әкренәю нефть бәяләренең мичкә өчен $119 артуына китерде, әмма Ливит моны вакытлыча күтәрелү дип атады. Иранның Исфахан шәһәрен бомбалау нәтиҗәсендә Русия консуллыгының зарар күрүе дипломатик даирәләрне шаккаттырды. Русия тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Мария Захарова 8 мартта Иран хөкүмәт бинасына оештырылган һөҗүмнең консуллык тәрәзәләрен ватуын һәм хезмәткәрләрнең офисларда куркышып йөгерүенә китерүен белдереп, һөҗүмнәрне халыкара хукукны бозу дип тәнкыйтьләде. Җитди югалтулар турында хәбәр ителмәде. Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин Иран илбашы Мәсүд Пазашкиян белән ашыгыч сөйләшүләр үткәреп, бәрелешләрне кичекмәстән туктатырга чакыруын кабатлады. Берләшкән Милләтләр Оешмасы якын көнчыгыштагы киеренкелекнең артуы сәбәпле тыныч халыкның куркыныч астында калуы турында кисәтте. БМОның кеше хокуклары буенча югары комиссары Волкер Түрк Израиль, АКШ һәм Иран арасындагы бәрелешләрнең куркыныч һөҗүмнәр һәм җавап бирү циклына әйләнүен, йортларга, мәктәпләргә һәм мөһим аскырмага юнәлтелүен белдерде. 28 февральдә АКШ һәм Израильнең Иранга һөҗүмнәреннән соң җавап чарасы буларак ракета һәм кешесез һава аппаратлары һөҗүмнәре артты. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия илбашы Рәҗәп Таyyip Эрдоган сишәмбе көнне Украина илбашы Владимир Зеленский белән телефоннан сөйләште. Эрдоган якын көнчыгышта үсә баручы кризисның Украинада тынычлык эзләү барышында киртә булырга тиеш түгеллегенә басым ясады һәм сугышны туктатуны максат итеп куйган сөйләшүләрнең кичектерелмичә дәвам итәргә тиешлеген әйтте. Төркия лидеры шулай ук бәрелешләр тәмамлангач Украинаның яңадан төзекләндерелүе һәм ил ихтыяҗларын канәгатьләндерүнең әһәмиятенә игътибарны җәлеп итте. Эрдоган Кара диңгездә стратегик мөһимлегенә басым ясап, энергия аскырмасы һәм порт корылмаларын саклауның сугышучы яклар арасында ышаныч төзүгә ярдәм итә алачагын белдерде. Берләшкән Милләтләр Оешмасы Израильнең Газа чик буе капкаларындагы чикләүләренең гуманитар ярдәм операцияләренә җитди рәвештә комачаулавы һәм ягулык җитмәвенең камалыш астындагы төбәктә төп хезмәтләрне туктату куркынычы астында калдыруы турында кисәтүләр ясады. БМО сүзчесе Стефан Дюжарик матбугат очрашуында гуманитар ярдәм эшләре координация офисына сылтама ясап, Кәрәм Әбу-Сәләм капкаларының хәзерге вакытта ябык булуын әйтте һәм бу хәлне ярдәм хезмәткәрләренең юлындагы күпсанлы авырлыкларның берсегенә булуын белдерде. Дюжарик сишәмбе көненнән бирле Газзага барлыгы 1,4 триллион литр ягулык керүен билгеләп, хезмәтләребез üzülмәсен һәм азаймасын өчен безгә һәр атна 2 миллион литрдан күбрәк ягулык кирәк дип белдерде. БМО шулай ук ягулык җитмәвенең төбәк буенча чүп-чарны чыгару эшчәнлегенә дә комачаулавы турында кисәтте. Дюжарик 10 февральдән бирле ярдәм төркемнәренең җыелган 350 мең кубометр чүп-чар арасыннан
3000 кубометр каты шүпшәрне чистартуын әйтте һәм ягулык тәэмин итүдәге авырлыклар һәм иминлек проблемалары аркасында бу тизлекнең көтелгән программадан күпкә калышуын билгеләп үтәм дип өстәде. Туру урыннары булдыру операцияләрдә зур киртәләр белән очраша. Дүжәре Газага өстәмә үткәрү пунктларын яңадан ачырга һәм төрле мөһим матдәләрнең үзлексез буларак керүен тәэмин итәргә чакырды. Швейцариянең көнбатышында автобус янгынында кимендә 6 кеше һәлак булды һәм вакаләтләр тикшерү башлады. Фрибург полициясе белдергәнчә, автобусны сишәмбе көнне башкала Бернга якынча 20 километр ераклыктагы Керцерс шәһәрчегендәге юлда ялкынчылга бала. Фрибург полициясе сүзчесе Фредерик Папо янгынны автобус эчендә булган бер кешенең белә торып китереп чыгаруы белән бәйле дәлилләре булуын әйтте. Башка транспорт чарасының вакыйгада катнашы булмауы белдерелде. Швейцариядә әле берничә ай элек кенә янгын белән бәйле фаҗига булган иде. Гыйнвар аенда Гранс-Монтана чаңгы шуу курортында урнашкан бер барда чыккан янгын 41 кешенең гомерен өзде һәм 115 кешене яралады. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген без сезгә бик үзенчәлекле спортчы Сүмәйя Бояжының тормыш юлы һәм спорт казанышлары турында сөйлибез. Бу уникаль йөзүченең язмышы чыннан да илһамландыргыч. Ул безгә киртәләрне җиңү көчен, ныклыкны һәм ихтыяр көчен күрсәтә. Сүмәйя Бояжы 2003 елның 5 февралендә Иске шәһәрдә туа. Ул 2 кулсыз һәм янбаш сөяге чыгып дөньяга килә. Гаиләсе Сүмәйяның гадәти бала кебек яшәү өчен кулдан килгәннең барысын да эшләгән. Махсус башлангыч мәктәптә укыган Сүмәйя 1 сыйныфта аяклары белән язарга өйрәнгән. 4,5 яшендә ул аяклары белән рәсем ясый башлаган. Александр Пушкинның мәшһүр рус әкияте Алтын балыкның төрек теленә тәрҗемәсе өчен ясаган иллюстрацияләре 2009 елда Мәскәүдә күргәзмәдә күрсәтелә. Сүмәйяның йөзү белән танышу тарихы бик кызыклы һәм илһамландыргыч. Йөндәге аквариумдагы балыкларны игътибар белән күзәткәндә, ул аларның кулсыз йөзүен күрә. Бу мизгел Сүмәйя өчен борылыш ноктасы була. 2008 елда 5 яшендә ул йөзә башлый. Су минем өчен гаҗәеп терапия. Суда мин үземне башка бер кайда да булмаганча иркен хис итәм. Минем хәрәкәтләрем шиксез. Мин эшли алырлык әйберләр шиксез. Мин шиксез ди ул су белән үзенчәлекле бәйләнешен аңлатып. 2012 елда Сүмәйя тренер Мәхмәт Байрак белән эшли башлый һәм карьерасы дәвамында аның белән эшләвен дәвам итә. Ул S5 категориясендә спринт ярышларында фристайл аркада йөзү һәм баттерфлай буенча махсуслаша. 2013 елда профессиональ спорт карьерасын башлаган Сүмәйя үзе катнашкан барлык Төркия чемпионатларында да беренче урынны ала. 2016 елда ул милли спортчы исеменә лаек була. 2016 елның июнендә Сүмәйя Берлинда узган 30-нчы халыкара Германия чемпионатында беренче тапкыр халыкара аренада югары класста чыгыш ясады. Шул ук елны ул 2016 елда Рио-де-Жанейрода узачак җәйге Паралимпия уеннарына юллама ала. Риода 50 метрга аркада йөзүдә S5 категориясендә 8-нче урынга лаек була. Медаль яуламаса да бу тәҗрибә 13 яшьлек спортчы өчен бик кыйммәтле була. 2017 елда Сүмәйя Италияның Лигурия шәһәрендә узган Ауропа Паралимпия яшьләр уеннарында 50 метрга аркада йөзүдә бронза медаль яулады. Ләкин аның чын казанышы 2018 елда булды. Ирландиянең Дублин шәһәрендә узган Паралимпия Ауропа чемпионатында ул 50 метрга аркада йөзүдә S5 категориясендә алтын медаль яулады. Бу җиңү Сүмәйя өчен генә түгел, Төркия спорт тарихында да беренче булды. Ул көннәрне искә алып спортчы булай диде. Бу бик
дулкынландыргыч иде, бик көчле көндәшләрем бар иде. Мин җиңәчәгемне белдем, чөнки бик тырыштым. 2019 ел Сүмәя өчен уңышлы ел була. Апрель аенда АКШның Индианаполис шәһәрендә узган Бөтендөнья паралимпия йөзү буенча дөнья сериясендә ул 50 метрга аркада йөзүдә S5 категориясендә алтын медаль, май аенда Лондонда узган паралимпия йөзү буенча дөнья чемпионатында көмеш медаль яулады. Аның испан көндәше Тереза Паралес белән аермасы нибары 3 миллисекунд иде. Бу казаныш Сүмәяне республика тарихында дөнья чемпионатында көмеш медаль яулаган беренче хатын-кыз йөзүче итте. Спортчының дөнья күләмендә танылуы 2020 елда тагында артты. Бер уенчык бренды халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтү өчен төрле илләрдән елның илһамландыручы хатын-кызларын сайлады. Төркиядән Сүмәя Бояжыны үрнәк итеп алдылар. Спортчы яшь кызларны "Минем кулларым булмаска мөмкин, ләкин минем беркемдә күрмәгән канатларым бар" дигән сүзләре белән рухландырды. 2021 елда Токиода узган Паралимпия уеннары Сүмәя өчен төп максат иде. Тик финалда бик тыгыз узыштан соң ул 4нче урынны алды. Пьедесталдан нибары 0,93 секундка гына калышты. Токиода медаль яуламау Сүмәя өчен күңел төшергеч иде, ләкин бу аны тагын да ныграк рухландырды. Токиода медальгә лаек булмау күңелемне төшерде, ләкин шул ук вакытта ул минем карарымны да ныгытты. Мин тырышып эшләдем, карьера рекордымны яңарттым һәм дөнья чемпионатында медаль яулап, үземә биргән вәгъдәмне үтәдем, диде ул. Сүмәя 2023 елның июль-август айларында Манчестерда узган Альянс йөзү буенча пара дөнья чемпионатында зур уңышка иреште. Ул хатын-кызлар арасында 50 метрга аркада йөзү буенча бронза медаль яулады. А квалификация стандартын узып китте. Бу казаныш аңа медаль генә түгел, 2024 елга Париж паралимпия уеннарына квотаны да тәэмин итте. Сүмәя дөньяда 3нче урынга күтәрелде. 2024 елның сентябрендә Париждагы паралимпия уеннарына әзерләнгәндә ул тренеры белән Трабзондагы йөзү бассейнында интенсив күнекмәләр үтте. Лагердәшләр бик яхшы бара, Трабзондагы корылмалар, кешеләр барысы да камил. Мин бу шәһәрне бәхетле дип саныйм, диде ул. Парижда йөзү ярышларында ул хатын-кызлар арасында 50 метрга аркада йөзү буенча S5 категориясендә финалга чыкты һәм гомуми нәтиҗәдә 5нче урынны алды. Финал ярышында ул 4нче урынны алды. Сүмәя пьедесталга бик якын килде, ләкин бронза медальгә нибары 0,93 секунд җитмәде. Сүмәя спортчы гына түгел, уңышлы студент та. Ул белемен Коч университетында дәвам итә. Атнага 6 көн көненә уртача 6 сәгать бассейнда шөгыльләнүче Сүмәя үзенең эш этикасын, тырыш хезмәтенең тәме ащы, ләкин уңышның тәме татлы дигән сүзләр белән йомгаклый. 21 яшендә Сүмәя Бояжы җумһурият тарихында беренче хатын-кыз Авропа чемпионы титулларына һәм дөнья чемпионатында медаль яулаган беренче хатын-кыз паралимпия йөзүчесе титулларына ия. Искешәһәр муниципаль берәмлеге яшьләр һәм спорт клубы паралимпия командасы әгъзасы Сүмәяның буе 150 см, авырлыгы 45 кг. Аның хикәясе безгә физик мөмкинлекләре шикләнгәнлекнең тән белән генә бәйле түгеллеген күрсәтә. Рух һәм ихтыяр шикләрне белми. Минем кулларым булмаска да мөмкин, ләкин минем беркем дә күрә алмаган канатларым бар, дип Сүмәя Бояжы миллионлаган кешеләргә илһам бирүен дәвам итә. Аның киләчәк максаты 2028 елга Лос-Анджелес паралимпия уеннарында хыялланган медален яулау. Ныклыгын, тырышлыгын һәм позитив карашын исәпкә алганда, бу хыялның чынга ашачагына беркем дә шикләнми. Мөхтәрәм тыңлаучылар, без сезнең белән Сүмәя Бояжының илһамландыргыч хикәясен уртаклаштык. Төркиянең милли спортчылары. Мөхтәрәм тыңлаучылар,
Türkiye Avazı Radiosu'nun Tatar tilindagi topshirlari shushining bilan oxirina yaqinlashdi. Topshirlarimizni yerchan internet ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 2da 19 metrlik qisqartirilganning 15360 kHz ishlig'idan Turksat 3A hem Turksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi osha vot is radio kanalidan topshirdi. Yarta saatlik topshirlarimizdan qabatlawun Türkiye hem Qozon vaqti bilan soat kechki 8:40da 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Turksat 3A hem Turksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi osha ham kasa telefonlarining TRT dinna qo'shimchasi osha vot West radio kanalidan tinglaysiz. Topshirlarimiz turunda uy fikrlarigiz ham kengash taqdimlaringizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabinlar, bizning adres lotin harflari bilan PK33 Yeni Shahir, Ankara, Türkiye. Pochta indeksi 06443. Elektronik pochta adresimiz tatar_trt@trt.net.tr. Aliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.